Шаян ТВ каналында иң интеллектуаль тапшыруларның берсе акыл батыл вакыты килеп җитте. Һәм бүген без сезнең белән Райназ һәм Альберт исемле егетләр белән уен уйнарбыз. Сәлам, егетләр. Исәнсез. Әйдәгез әле егетләр үзләре белән танышыйк. Райназ, сүз сиңа. Исәнсез, минем исемем Райназ. Мин Яршалы шәһәренең 84-нче лицейның 6-нчы сыйныфында укыйм. Мин татар теле һәм математика дәресләрен яратам. Мин футбол түгәрәгенә йөрим. Футболист булырга җыенасың. Әйе. Ярый, бик яхшы. Спортта уңышларың белән таныштык. Ә менә белем буенча син ничә икән синең уңышларың? Мин татар теле һәм математика дәресләреннән олимпиадаларга һәм төрле конкурсларга йөрим. Бүген безнең нәкъ татар теле әдәбиятыннан сорауларыбыз бар. Ул сораулар сиңа җиңел булыр дип ышанып калам. Ә менә синең көндәшең Альберт ниндирәк егет икән, аның белән танышыйк. Исәнсез, минем исемем Альберт. Миңа 12 яшь. Мин Яршалының Галиакыш исемендәге 84-нче лицейында укыйм. Иң яраткан фәннәрем математика һәм татар теле. Татар телен мин бик яратам, чөнки ул минем ана телем. Бу фәннәрдә мин бик күп олимпиада конкурсларда катнашам. Буш вакытларымда баянда һәм курайда уйнарга яратам. Менә бит, димәк син әле безнең музыкант. Әйе. Ярый, сезнең белән таныштык. Хәзер әйдәгез, сез әзер булсагыз, уеныбызны башлыйк. Сез әзерме? Әйе. Уңышлар телим сезгә. Уеныбызны башлыйбыз. Димәк, безнең бүгенге катнашучыларыбызның икесе дә татар теле дәресен бик ярата икән. Нинди сөенеч сезнең беренче соравыгыз нәкъ менә татар теле фәненнән булыр. Бу сорауга беренче булып Райназ син җавап бирерсең. Беренче соравыбыз була яңгырый. Юнәлеш килешендәге исемнәр нинди сорауларга җавап бирә? Райназ, ничә балл куясың? 10 балл куябыз Райназ. Альберт? Мин шулай укыйм. 10 балл ятабыз. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кемнең нәрсәнең, кемне нәрсәне, кемдә нәрсәдә кайда, кемгә нәрсәгә кая, кем нәрсә, кемнән нәрсәдән кайда. Юнәлеш килешендәге исемнәр нинди сорауларга җавап бирә? Райназ, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз син җавабыңны. Кемгә нәрсәгә кая? Кемгә нәрсәгә кая дип җавап бирде Райназ. Альберт ничә уйлый? Минем фикерем кемдә нәрсәдә һәм кайда. Кемдә? Нәрсәдә һәм кайда. Менә юнәлеш килешендәге исемнәр кемгә нәрсәгә кая соравына җавап бирә. Кызганыч. Альберт, син ялгыштың. Дәвам итәбез. Икенче сорау география өлкәсеннән булыр. География фәне белән дуслыгыгыз ничек? Уртача. Уртача һәм әйбәт. Ярый. Бу сорауга беренче булып география фәнен яхшы белүче Альберт җавап бирер. Ничә балл куясың? Мин 9 балл бирәм. 9 балл. Райназ? 10 балл. География фәне ул дип яңгырый соравыбыз. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. География фәне ул беренче вариант. Җирнең җылылык, кыры табигатен һәм аның формалашу закончалыкларын өйрәнүче фән. Беренче вариант. Икенче вариант. Җирдәге табигый һәм иҗтимагый икътисади шартларны өйрәнә торган үзара бәйләнештәге фәннәр системасы. Өченче вариант. Тере материяның химик составын, тере организмнардагы тереклек эшчәнлеге нигезендә яткан химик процессларны өйрәнүче фән. Дүртенче вариант. Әйләнә-тирә мөхит факторларының кеше сәламәтлегенә, аның эшчәнлегенә, гомер озынлыгына тәэсирен өйрәнә торган фән. Бишенче вариант. Җир асты суларының составын, үзлекләрен, барлыкка килүен, таралу һәм хәрәкәт итү закончалыкларын өйрәнә торган фән. Алтынчы вариант. Табигый суларның үзлекләрен һәм динамикасын өйрәнә торган фән. Райназ, Мин уйлыйм икенче вариант. Җирдәге табигый һәм иҗтимагый икътисади бәйләнештәге фәннәр системасы. Димәк, синеңчә география фәне ул табигый һәм иҗтимагый икътисади шартларны өйрәнә. Ярый. Альберт, син ничек уйлыйсың? Минемчә география фәне җирдәге табигый һәм иҗтимагый икътисади шартларны өйрәнә торган үзара бәйләнештәге фәннәр Системасы.
Siz bik dürüst cevap berdiniz. Şunlap da geografiya fəni, jirdəgi tabiği həm ictimai iqtisadi şartlarını öyrənə turğan o'zaro bəylənishdəgi fənlər sistemasi bu fənlər barisi bilan o'zaro bek tig'iz bəylangan. Davom etamiz. Ayrim safalardan odatda ritmli yo'llardan turgan ritmik uyushgan tekst. Shu formada ijod etilgan adabiy asar turi tizma asar, nechik deb ataladi. O'zi tizma asar. Men anlatib o'tdim. Ayrim stafalardan odatda ritmli yo'llardan turgan ritmik uyushgan tekst. Men 6 ball qo'yaman. 6 ball qo'yaman, Albert. Raynas 4 kina ball qo'yaman. Ya'ni javob variantlarini taqdim etaman. Porsha, hikoya, she'r, munajat, madhiya, povest. Albert, sen javob bergansan? Bu she'r. She'r deb bilasan sen. Javobini qabul etdim. Raynas sen? Men de she'r deb o'ylayman. Shunlarda she'r ayrim stafalardan odatda ritmli yo'llardan turgan ritmik uyushgan tekst. Afarin deb durust javob berdingiz. Birinchi turga yimoq yasab shuni aytasiz kelam. Siz shunlarda bek qiziqsizlanishgan ham bilimga umtilish yigitlar ekan. Hamda ikkinchi tur bizni nendek natijalar ko'rsatadi. Hozir bilamiz ikkinchi turga yaratdik. İkinci turimiz bizning bugun adabiyot darsine bag'ishlangan bo'lar. Sizga birinchi pog'onaga she'rlar yozilgan bo'lacak, ikkinchi pog'onada ularning avtorlari, lekin ular butalgan. Sizga qaysi she'rning qaysi avtor yozganidan aytib berish kerak bo'lacak. Bu birimni birinchi bo'lib Raynas sen boshqarib chiqarsan, necha ball qo'yasan? 10 deb bizning shunday o'zini ishongan ettirib javob berdi Raynas. Albert, sen necha ball qo'yasan? Men shulay 10. Birinchi bag'anada yozilgan so'zlarni taqdim etaman. Shoir, jurlari, qarab, muqamay, qaysigizni qo'li jili. Mana sizga 5 she'r, hozir avtorlarni taqdim etaman. Dardmand, Abdulla To'qay, Hadi Taqtash, Musa Jalil, Hasan Tufan. Raynas, sen javob bergansiz-mi? Ayyo. Birinchi she'rni to'g'ri keltiramiz. Shoir. Abdulla To'qay. Shoir degan she'rni Abdulla To'qay yozgan deb o'ylayman. Qabul etdim. Jurlarim she'rini kim yozgan? Jurlarim she'rin Musa Jalil yozgan. Jurlarimni Musa Jalil yozgan deb o'ylaymiz. Sen de shunday deb o'ylaysan demak. Ayyo. Qarab she'rini kim yozgan? Raynas, sen javob berasan. Dardmand. Dardmand deb javob beradi. Raynas, Albert, sen kelishasizmi? Ayam. Muqamayni o'zi kim yozgan? Muqaymayni Hadi Taqtash yozgan. Muqamayni Hadi Taqtash yozgan deb javob berdi Albert. Qaysigizni qo'li jili she'ri kimniki? Hasan Tufan. Hasan Tufanniki. Qaysigizni qo'li jili beylisi bar yurakni. Naq shunday so'zlarni yozgan bizning Hasan Tufan. Shunlabda shoir she'rining avtori Abdulla To'qay, jurlarimniki Musa Jalil, qarab she'ri Dardmandniki, Muqamay Hadi Taqtashniki. Qaysigizni qo'li jili Hasan Tufan she'ri. Bek durust javob berdingiz. Adabiyotni shunlabda yaratasiz ekan. Hozirga ikkinchi turimizga yo'l yasaymiz, uchinchi turga tushamiz. Üçüncü turimizni boshlaymiz. Bu mening eng yaratgan turlarimdan birisi. Biz bugun sizning bilan ortiq javob variantini sayohatlash qilamiz. Shunday bu turda siz bolalarni o'zingiz qo'yasiz. Nurdan olib, unga qadar e'tiborli bo'lasiz. Ortiq durust bo'lmagan javob variantini saylaymiz. Birimlarga ko'chgancha siraymayli. Siz kelajakda kim bo'lishni o'ylaysiz? Albert, sen boshlaysiz. Men kelajakda kosmonavt bo'lishni o'ylayman. Men bek geografiyani ham astronomiyani yarataman. Demak, bizim bo'lajak kosmonavt o'ynay ekan bugun. Raynas kim bo'lishga tilaysiz? Futbolist. Sening biz yoshlik dedi. Sen bizning futbolchi bo'lam dedi. Ya'ni aydagiz o'yinimizni davom etdik. Birinchi birimni tinglaymiz. Uchinchi turning birinchi birimi. Yosalishi yog'idan qo'shma so'zlar. Shulay deb yang'irib bu birimimiz. Bu so'rovga birinchi bo'lib Albert, sen javob berasan, necha ball qo'yasan? Men 8 ball qo'yaman. Raynas, sen necha ball qo'yasan? 5. Javob variantlarini taqdim etam. Oqqish, boshqalar, gulchashak, o'yin, kulki, uzun burun, boshbaqa, yosalishi yog'idan qo'shma so'zlar. Albert, sen javob bergansanmi? Menimcha o'yin kulki. Ne ishing anglata olasizmi? Bu porli so'z. Siziqcha yozg'ach porli so'z deb o'ylaysan sen. Ayam.
Ярый, кабул иттем. Уен көлке дип уйлый безнең Альберт. Райназ ничек уйлый икән? Мин дә уен көлке дип уйлыйм. Альберт шулай әйткәнгә генә. Чөнки ул парлы сүз. Барлы сүзгә тагын берәр төрле мисал китерә аласың? Әти, әни, Кабул итте җавабыгызны, чынлап та уен көлке ясалышы ягыннан парлы сүз, шуңа күрә нәкъ шушы вариантны сөйләргә кирәк иде. Башкалары безнең ясалышы ягыннан кушма сүзләр. Дәвам итәбез. Икенче биремебез. Йорт хайваннары. Райназ. Бу сорауга беренче булсын җавап бирәсең, ничә бал куясың? 7. Ярый. Альберт, син? Мин 10 бал куям. 10 бал куя. Ярый, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Кәҗә, сыер, песи, эт, тиен, ат. мин уйлыйм тиен. Тиен ет хайван түгел дисең. Ай, Альберт ничек уйлый икән? Минемчә тиен. Тиен ет хайваны түгел. Чынлап та тиен инде ул безнең урман җәнлеге. Шуңа күрә бу сорауга нәкъ шулай җавап бирергә кирәк иде. Дәвам итәбез. 3нче турның соңгы соравы. Токсаннар. Альберт, бу сорауга беренче булып син җавап бирерсең, ничә бал куясың? 10 бал куям. Кабул иттем, 10 бал. Куып җитәм дисең инде. Әйем. Ярый, уңышлы. Райназ, син ничә бал? 10. Райназ калышмыйм дип, җавап вариантларын тәкъдим итәм. 3, 11, 26, 35, 7, 43. Альберт, син җавап бирергә әзерме? Әйем. Әйе, тыңлыйбыз син җавабыңны. Токсаннар. Минемчә 26. Аңлатып бирә аласыңмы? Әйе, чөнки ул 2-гә бүленә. Райназ безнең кул күтәрә, анда җавап бирәсе килә ахырсы. Син җавабыңны тыңлыйбыз. Мин дә 26 дип уйлыйм. Чөнки ул 2-гә бүленә. 2-гә бүленә. Һәм җавабы ничә була 2-гә бүлгәч? 13. Бу саннар арасында 26, 90 түгел, 90. Шулай бит, шулай җавап бирә кирәк иде. Әфәрин, бу биремне яхшы башкарып чыктыгыз. 3 турга йомлак ясап шуны әйтәсе килә. Игегез дә әфәрин, булдырасыз. Бераз хаталар да булды, ләкин бу бер дә зыянлы түгел. Чөнки 4нче тур кайсыгызны иң белемле, иң кызыклы нишан икән ачыкларга ярдәм итер. Уеныбызны дәвам итәбез, 4нче турны башлыйбыз. Райназ. Шаллы егете Райназ белән без 4нче турыбызны башлыйбыз. Райназ, мәктәптә уңышларың ничек? Әйбәт. Яхшы укыйсыңмы? Әйе. Син дә безнең татар теленә олимпиадаларга да йөрисең, шулай бит? Әйе. Уенда син үзеңне яхшы яктан күрсәттең. Әмма 4нче турда ничек булыр? Хәзер белербез. Миңа сиңа 10 сорау, тиз арада җавап бирергә кирәк. Уйлап торырга вакыт юк, җавап вариантлары юк. Үзең җавап бирәсең. Шуңа күрә сиңа уңышлар теләп, әзер булсаң, башлыйбыз. Әзермесең? Әйе. Киттек. Татар алфавитында ничә хәреф? 39. Дөрес. Кеше йоклаганда нәрсә күрә? Төш. Дөрес. Җәен яфраклар нинди төстә була? Сары. Җәен. 1, 2, Кызыл. 3. Яшел төстә була. Франция башкаласы? Париж. Дөрес. Уңның капма каршысы? Белмим. Сол. Дөрес түгел. 6-га 5-не кушкач ничә була? 6 плюс 5. 1. Дөрес. Яңа ел башы кайсы айдан башлана? Яңа ел башы кайсы айдан башлана? Декабрь аеннан. Юк, январь аеннан башлана. Мин Дөрес түгел. Әбидә 1, бабайда 2. Б хәрефе. Дөрес. Ишек аша, ишек артына кача. Замок. Замок түгел. Көздән соң нинди ел фасыл килә? 1, 2, Җәй. 3. Кыш килә. Көздән. Бераз гына каушадым, ләкин бу куркыныч түгел. Сезнең балаларыгыз бик яхшы, шуңа күрә кәефсезләнергә урын юк. Альберт, кәефләрең ничек? Бик әйбәт. Син уенга әзерме? Әйем. Хәзер сиңа мөмкин кадәр дөрес, күбрәк дөрес җаваплар кирәк. Миннән сиңа 10 сорау, синнән җаваплар. Син әзерме? Әйем. Киттек. Татар алфавитында ничә сузык аваз бар? 11. Юк, 13. Дәрес башланганны нәрсә хәбәр итә? Кыңгырау. Дөрес. Кыш көне яфраклар нинди төстә була? Кыш көне. Яфраклар юк. Дөрес. Төркия башкаласы? Анкара. Дөрес. Яратам сүзенең синонимы? Сөям. Дөрес.
8-ге 6-ны кушкач ничә була? 8 плюс 6. 14. Дөрес. Язның беренче айы. Сентябрь. Март. Нинди 2 нота бакча даусы? Фасоль. Дөрес. Эше бу бош тавышы дөньяга сыймый. Барабан. Дөрес. Йолдызнамәдә үгез бозаудан соң нәрсә килә? 1, 2, Комета. 3. Игезәкләр. Cevap bulmadım. Aferin. 7 sırauğa bir cevap verdim. Yaxşı nəticəm. Çınatda bek көңелле уен булды бүген. Райназ ва Альберт үзләрен бик яхшы яктан күрсәттеләр. Кәефләрегез ничек? Әйбәт. Инде сезгә киләчәккә уңышлар телибез. Без сезнең белән тагын бәлки күрешербез, бәлки очрашмабыз. Монысын инде безнең турнир таблицасына күз салганнан соң белербез. Минем сезгә бары тик бер теләгем. Уңышлар, һәм тагын бер кат уңышлар. Рәхмәт. Сау булыгыз. Миңа бу уен бик ошады. Җайлы икенче һәм өченче турлар бик җайлы булды миңа. Минем теләкләрем алар җиңсеннәр һәм таблицага керсеннәр. Миңа бу уен бик ошады. Мин монда тагын килермен. Уйнаучыларга уңышлар теләйм.